Изге Рабигуль әүвәл айы җитү белән республика мәчетләрендә мәүлид кичәләре уза. Аларда пигамбәргә мактау сүзләре әйтелә, аның тормышы турында вәгазьләр тыңлана. Мәүлид сүзе гарәп теленнән тәрҗемә иткәндә туу дигәнне аңлата. Ә Мәүлид ан-Наби пигамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлламның дөньяга килүе. Бүген 26 сентябрьдә Казанның тарихи Галиев мәчетендә ахшам намазыннан соң Мәүлид бәйрәме үткәрелә. Тантанага Казан имамнары, мөфтият оешмалары җитәкчеләре, ислам уку йортлары шәкертләре җыелыр дип көтелә. Ә иртәгә 27 сентябрьдә Мәүлид ан-Наби Болгарда уза. Эфирда Татарстан яңалыклары, чираттагы хәбәрләргә күчәбез. Мәчетләрдә халкыбызның шал тарихы, шатлыгы, хәсрәте, рухи мәдәниятебезнең бай сәхифәләре чагылыш тапкан. Алардан иман, нур бөркелә. Бу районының Исәк авылы яңа мәчетле булганга да 25 ел вакыт узып киткән. Ширек гасырлык бәйрәм тантанасыннан Мөршидә Җихан репортажы. 25 ел элек әнә шулай азан әйтеп, намаз укып башланган иде мәчет ачылышы. Мәчет сакланган, тизелгән, мәчет бүген эшләп утыра. Бүген даже монда аллар гына түгел, яшьләр дә килә. Шунда тартыла. Бүтән кешене тәрбияләргә, яшь буын тәрбияләргә бүтән урын юк. Буның мәчетне саклап калу, мөселман авылларында, татар авылларында ул зарур. Зарур икәне бәхәссез, әмма аны чынга ашыру өчен бердәмлек һәм башлап йөрүче кирәк. Ни гаҗәп, Исәк авылында мәчет узган гасырның 70-нче елларына кадәр җимерелми калган, әмма мәчетнең яңа тарихы соңрак башлана. Мәчетне төзергә дигән уй, фикер 1995 елда килде. Аннары тиз генә мин үземнең якташлары белән киңәштем. Колхозның председателе Гафиятов Фәрит бик дәртләнеп булышам дип тотынды. Тиз генә проектны ясаттырдык һәм инде төзи башладык. Шулай итеп 3 ел дәврендә без мәчетне сафка бастырдык. Безнең кыйблабыз ул мәчет. Бик еракта яшәсәм дә, мәчетнең ай куелышына да, ачылышына да кайтырга тырыштым. Бүген дә минем өчен бик истәлекле көн ди Себердән махсус кайткан Тәлгать Каюмов. Без бит мусулман кешеләре. Безнең әтиләр, бабалардан калган. Без ислам динендә. Шуның өчен антмыйбыз, шуның өчен тырышабыз. Исәклеләрнең шатлыгын бүлешергә күрше авыллардан да килүчеләр шактый. Кем әйтмешли, күрше хакы, Тәңре хакы шул. Гомер-гомергә мәчет тәрбия учагы булган. Дин булмаса, безнең халык инде бүгенге көндә татар халкы булып яшәмәстә иде. Үзебезнең телебезне, үзебезнең гореф-гадәтләребезне, иманыбызны саклап калуда менә ислам диненең әһәмияте бик зур. Кем Алла Тәаләдән сын йөрәге белән курка, шул кешеләр генә инде Аллаһ йортын торгыза аладыр. Менә бу кешеләр дә инде минем уйлавым буенча бу Алла Тәаләнең сүзләре, алар шул кадәр Алла Тәаләне сын йөрәкләре белән яратучылар һәм дә Алла Тәаләнең инде рәхмәтендә булырга лаеклы кешеләр. Bir башлаган игелекле эшне Ирек Закиров бай якташлык җәмгыяте әгъзалары белән бергә 25 ел буе дәвам итә. Бәйрәмгә әзерләнгән арада мәчетнең баскычлары да төзекләндерелде. Ел дәвамында дини чаралар да һәр даим үткәрелеп килә. Район мөхтәсибе дә мәчет эшен югары бәяләде. Менә бу юбилейларны уздыру, бу халыкны бердәмлекне күрсәтү. Бу халык монда мәчеткә тагында тартыла икәнлеген белдерү. Аннан соң битендә авылдан хәзер күбесе киткәннәр. Менә шушы датага карата алар инде яңадан кире кайталар, күрешәләр, зиратка баралар, дуга кылалар, алхамдулилла. Һәм инде бу Исәк мәчете инде алхамдулилла инде ул бик безнең актив мәчет. Исәклеләрне мәчет юбилее белән Буа районы хакимияте исеменнән кутлаган Илдар Еремеев әлеге мәчетне ике республика Татарстан һәм Чуашстан мөселманнарын берләштерү үзәге дип атады. Авылның һәм мәчетнең мәнфәгатьләрен үтәргә зур өлеш керткәнегез өчен Ачылганнан бирле биредә 5 имам хатип алышынган. Харис хәзрәт Сабиров эшли башлаганга да 4 ел. Мәчет шушылай эшләп торуы авыл халкы өчен зур бәхет. Ә юбилей уңаеннан мәчет турында шигырь язып килгән Роза ханым өчен икеләтә бәхет. Исәк авылының иң бәхетле кешесе дип саныйм мин үземне. Чөнки минем тәрәзәмнән мәчет күренеп тора. Һәр таңда иртәнге намазга торгач, мин шул мәчетнең гүзәллеген күзәтәм. Чөнки шәфәк кызыллыгы һәр көнне үзенә бер төрле матур. Алсу, шәмәхә, ул шул матурлыкларны мин инде тиз генә фотога төшереп, авылдашларыма да группага җибәргә тырышам.
Исәк мәчетендә өйлә намазы укылганнан соң авыл халкы кунаклар бәйрәм чәе белән дә сыйланды. Чәй истәле ул киләчәккә планнар кору урынында. Мәчетнең әле тагын бик күп юбилейларын уздырырга ясын Исәк халкына. Мөршидә Җиһан, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан яңалыклары, махсус Буа районыннан.